Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulih Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Bütün dünyalarını, bütün alemlerini yoktan var etişe Allah subhanahu ve teala hamdü bulsun. İki dünyaya rahmet buyurmuş Emir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge көңіл төләбен шыққан сайға шәрифләріміз ирешсін. Һәм bu изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһтан рәхмәтләре булсын. Әлхәмдүлиллаһ җәмәгать, Аллаһ Тәала безгә ислам динен бирде. Һәм шул иң ахыргы аятларның берсе, кайсын Аллаһ Тәала иңдерде Коръәннән, ул инде шул саубулашу хаҗында булган аят, Мәидә сүрәсенең 6-нчы аяты. Allah Teala ayta: "El-yevme ekmeltu lekum dinukum." Bugün min sizge dininizni ekmeltu, tege kamillik rəvişində tamamladım dey. Ve etmemtu aleykum ni'meti. Hem sizge minim nimetlerimni min tamamladım dey. Bütün niyette bulgan, bütün şul nindi Allah Teala'nın maksatları bulgan, mine bugünkü günde tamamladım dey Allah Teala. وَرَضِيْتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا. Hem İslam dinindi, sizin için min şul dinge riza buldum. Mine sizge dinini jiberdim, İslam dinini jiberdim, şul İslam dinini tutsağız, Allah Teala kuşkan neseni işlesəgiz, min di Allah Teala ite, min şul nesege riza. Hem indi cemaat, İslam dini ol bizning turmuşning bütün yaklarını qarıy. G'ibadat yağı bulsun, biz namazlar okuyubuz, urazalar tutabız, hacga barabız, zekatlar tüleybiz, bu g'ibadat yağı. Şunu bilen birge bar cemaat muamelet yağı. Gayle turmuşu bulsun, nikahlaşu meseleleri bulsun, balalarını terbiyelev meseleler bulsun, bütünsi İslam dinde var. Şula yok sevda işleri. Nişik sevda itirge, nindi akşanı alırga yarı, nindi akşanı alırga yaramı, riba nese ikenligin, nindi anda haram bar ikenligin Allah da bütün neseni anlatıp birdi. Hem indi cemaat mene şul ayetka turu kiler için Allah Teala mene şul İslam dini tutatırgan biz yoluna riza bulsun için bizge mene şul yaklarını tulsunca kararga kirek. Kimdir uylayım mene min namaz okuyayım da uraza tutam, meşitke jimgalarga kirip çıgam da şul jite indi, min indi Müslüman. Bütün yaklarını bir koramaskan mümkün. Mesela bir vakit kibitke kirgen idim, şulay şiratka baskan idim, bir neçe kişi oldan bizning meşit kişisi basıp tura. O meni kurmadı, min de tege selam bilir gelgirmedim degende indi min şiratka kilip kine bastım, ol indi alda indi kası yanda aybellerin kasıga koya. Qarasam, şul aybel kuruna bitindi, şiratta tırganda, nindi yanda kasıga aybeller kire. Qarasam bir kalbasa koygan. Halal tügil kalbasası. İndi uzimşe, biz indi Müslümanlar, kişi tunda yaxşı uylarga tiyiş, uzimşe indi uyladım, belki bu kişinin bir maşısı ide vardır. Bir şundi bir hayvan vardır, qaysın mine şul kalbasını aşata. Aşatırga alay yarı, alay tige haram tügil, Allah için. Aşatırga yarı. Lakin cemaat bulurga mümkün, şunda işratkan bar, mecliske barganda, kişi eyte, min üzüm aşamayım bu kalbasanı. Lakin benim yanına kunakka kileler, kişiler. Bağlar kilerge mümkün, ınıklar kilerge mümkün. Allah İslam dinini bik bilmiler, bik üzleştirmiler, Allah yeşler, Allah şul kalbasanı aşıy. Yoratalar. Halalini alıp qaragan idim, bik aşamıylar. Maylı tüül deyip eytip kuyalar, kunakları. Emine bu kalbasanı yaxşı aşıylar. Şul kunaklar kilüge alıp kuyayım deyip, koy bir kişiler şulayda eytip kuya. Lakin cemaat bu üzümüz aşasak da, bütün kişiye aşatsak da bu haram iş. Üzümüz şul aşağın gibi kipşiğa. Eytirge yaramı yarar indi, o aşı bitinde ana ide o kalbasanı. Her mine kilse de min andımında aşatıp kuyurmuşlayı vermedi.
Yok, ул үзе ашый каядыр. Ул аның җаваплыгы. Ләкин безгә кунакка килеп, biz шундый бер әйбер эшләсәк, ул безнең җаваплыгыбыз Аллаһ Тәала каршында. Ул да ислам диненең бер өлеше җәмәгать. Мин намаз укыйм, әтиге кеше теләсә нишләсен, ул аның эше, ул намаз укымый, ул анда нинди теге харам эчемлекләр эчә, шуңа күрә мин инде ул нәрсәгә күзләрне йомып куям дип, алай гына эшләргә ярамый. Пәйгамбәр нәрсә диде саллаллаху алейхи ва саллям? Дөреслектә халал эшләр билгеле, ачык билгеле, һәм харам эшләр ачык билгеле. Аларның арасында шикле әйберләр бар. Һәм күп кеше аны белми дип Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям. Менә без шундый бер шикле әйберләрне эшләп җәмәгать үзебез белмәгән, сизмәгән хәлдә харамга кирип китәргә мөмкин. Һәм аннары Аллаһ Тәала каршында аның өчен җавап бирәчәкбез җәмәгать. Шул ук халал юл белән акча табу. Менә ул да бик мөһим. Кемдер уйлый, мин халал колбаса алам, халал тавык алам, аны карап торам, үзе теге каян акча килгәнен бик уйламый. Әйе, ул үзе халал колбаса. Ләкин харам акча белән алсаң, Аллаһ Тәала сораячак синнән, син ни өчен харам ризык ашадың? Син халал колбаса ашадың, халал тавык ашадың, ләкин харам акча белән алган. Бу да җәмәгать бик мөһим. Моны да карарга кирәк. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям диде, җир йөзендә булган ниъмәтләр татлы һәм саф. Менә ниъмәтләр бик күп җир йөзендә. Ризыклар, машиналар, иләребез, йортларыбыз. Бу Аллаһ та бөтенсе безгә халал итте. Йортта тезеп була, машинаны да алып була, төрле кибеткә кирип, ризыклар да алып була, ашап була. Хәзер халал кафелар бөтен җирдә, һәрбер адым сайын әлхәмдүлилләh. Ләкин җәмәгать, аннары Пәйгамбәр нәрсә диде? Шул хадистә Аллаһ Тәала сезне җир йөзенә халифалар иттереп ясады. Халифалар кем ул? Представительләр. Һәм ди Аллаһ Тәала ничек сез шул ниъмәтләр белән кулланасыз, карап тора ди сезгә. Шуны белән аннары сездән отчет ала Аллаһ Тәала, бездән барчыбыздан да кыямәт көнендә. Менә сиңа бирдем ниъмәтләр, ничек кулландың? Халал юл беләнме, харам юл беләнме? Шул булган мөмкинчелекләрне, ризыкларны халал юл белән таптыңмы яки харам юл беләнме? Аллаһ та бөтен нәрсәне тикшереп чыга. Һәм бүтән хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям диде, шул җир йөзендә булган ниъмәтләр татлы һәм саф, һәм кем үзенең өлешен, хакын алып кулланса, ул ди шул дөрес изге эшне эшләгән кешеләрдән булыр ди. Кем үзенең хакы булмаган өлешен алса һәм кулланса ди, ул һаман ашап торып та тукланмаган кеше кебек булыр ди. Күпме алса да һаман җитми. Моны ала, тигене ала, моннан урлый, тигеннән өлешен кысып кала, үзенә һаман җитми. Ни өчен? Чөнки менә шул хадискә туры килә. Ашый, һаман тукланмый, һаман җитми үзенә. Менә харам юл белән, харам ризык белән кеше шулай файдаланса, һәр вакытта менә шундый хәлдә, һаман җитмәгән хәлдә яши. Инде халал юл белән, халал ризык белән кулланса, әзрәк күләме булсын, юлы авыррак булсын табу юлы. Ләкин җәмәгать ул бәрәкәтле була кешегә. Ул файда китерә, җаны тыныч була, сәламәтлеге яхшы була. Шул әгәр дә менә бу халал якларын караса. Һәм шулай бер мисал бар, Мухаммад әш-Шәйбани дигән зур галим, Абу Ханифаның бер укучысы, аның ике зур укучысы бар. Ул инде берсе Абу Юсуф, берсе менә бу Мухаммад әш-Шәйбани дигән кеше, һәм ул китаплар күбрәк яза иде. Абу Юсуф диге ул казый булды, зур бер шундый атаклы кеше булды, Мухаммад әш-Шәйбани күбрәк китаплар яза иде. Шул Абу Ханифа әйткән сүзләрне, шул җыеп, туплап гыйлемнәрне инде китаплар күбрәк яза иде. Һәм бер вакыт шул Мухаммад әш-Шәйбани янына кешеләр килделәр дә сорадылар, син фик турында һаман язасың. Муамәлә турында, ничек намаз укырга, ничек тәһарәт алырга, шуның турында һаман язасың. Син безгә бер тасаввуф турында бер китап язып бир әле.
Tasavvuf нәрсә ул? Ул күңелне чистарту бер юл. Нинди гыйбадат кылырга, нинди намазлар укырга, нинди тәсбихләр татырга, нинди зикр итәргә өйрәтә торган бер юл. Пәйгамбәр саллаллаху эшләгән эшләр. Менә бер шундый безгә китап язып бир әле. Шунда Мухаммад әш-Шәйбани җавап нинди кайтарды? Мин сезгә сәүдә турында китап яздым ди. Шуны тормышта куллансагыз, шул Аллаһ та якынаясыз. Айрым теге гыйбадат, айрым бер зур гыйбадәтләр кылугыда гына эш түгел. Менә бу кагыйдәләрне сәүдәдә үтәү эш. Шуны үтәсәгез ди, шуны эшләсәгез, ул җавабы кыска булды. Мин сезгә сәүдә турында китап яздым ди. И барып китте. Ләкин мәгънәсе нәрсәдә? Менә шул сәүдәдә булган, сәүдәдә иң авыр кагыйдәләрне үтәргә. Чөнки анда һаман бер нәрсә килеп чыга. Ниндер тик ялган, ниндер нәрсә, ниндер файда табу, ничектер кешеләргә бераз бозыла торган әйберне сатып җибәрү, һаман шундый мәсьәләләр килеп чыга. Шуларны тотсагыз ди шул кагыйдәләрне, мин сезгә сәүдә турында язган китапта шуны тотсагыз, шушы сезгә җитә. Аллаһ Тәгалә якынайыр өчен, күңелегез чиста булыр өчен. Менә ул инде шундый зур галимнәрнең җаваплары. Менә ул теге гыйбадат ягы белән генә безнең эшебез бетми, җәмәгать. Әле гыйбадат ягы безнең менә шундый бер мөгамәлә эшләргә дә күчәргә тиеш. Умар ибн Хаттабның да сүзе бар. Сезне ди алдаламасын кешенең намазлары, укулары һәм уразалары тотулары ди. Сез ди кешенең эш хәлен карагыз. Беренче дөрес сөйләвен ди. Икенче авыр хәлдә тақвалык күрсәтүен ди. Шул нәрсәне карагыз һәм әманәт иттереп биргән әйберне кайтаруына карагыз ди. Менә шул эш әйберне эшләсә кеше, дөрес сөйләсә, авыр булган хәлдә тақвалы булып калса, һәм өченче шул әманәт иттереп биргән әйберне кайтарса вакытында. Безнең бит инде еш була шулай. Мәчеттән дә шулай бер әйберне алып китәләр дә. Китап булсын, бер әйбер булсын, аннары кай вакытларда зат кына ул әйберләрне эзләргә туры килә. Тигендә булган, тигесенә бирдем, монсына бирдем, идә кайдыр ята, әле белмим кая, эзләрмен, карармын, һәм менә шундый бер мөгамәлә килеп чыга. Әйе, намаз укый кеше, әйе, уразасын тота кеше, таравихларда катнаша, но менә әманәт итеп биргән әйберне кайтармый. Һаман теге ничектер төрле озын юллар белән ул әйберләр аннары кайта кешегә. Ул менә бер күрсәткеч. Шуңа күрә менә Гумар ул якны әйтте, карагыз күбрәк. Карамагыз намаз укуларын, ураза тотуларын, карагыз менә шул мөгамәлә ягын. Әгәр дә мөгамәлә ягы дөрес булса, ул вакытта инде дөрестән дә бу инде чын бер мусульман кеше. Ислам динен дөрес тотучы кеше. Инде шул намаз укый, ураза тота, ләкин мөгамәлә яклары әллә ни яхшы түгел. Ул вакытта димәк, әле бу кеше ислам динен яхшы иттереп аңлап бетермәде. Урына җиткермәде әле. Шуңа күрә өйрәнергә, белергә кирәк, җәмәгать, бөтен якларны, сәүдә эшләре булсын, гаилә эшләре булсын, менә без нинди эштән эшлибез, шул эшләрне инде карарга кирәк ислам дине ягыннан. Аллаһ та безгә нинди кагыйдәләр, нинди нәрсәләр, чикләр куйды. Менә шул вакытта гына инде без хәерле нәтиҗәгә ирешә алабыз. Аллаһ та насыйп итсен безгә, һәрберебезгә хәләл юллардан йөреп, харам юллардан сакланып, бу дөньяда яшәгәндә изгелекләр кылып, инде ахиратның хәйсенә ирешергә насыйп итсен. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим. Нафана ва iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Innahu huwa jawadul karim wa sami'ud du'a. برحمتك يا رب.